Авыл уянып өлгөрмәде. Өйдән өйгә яшен тизлеге белән яңа хәбәр таралды. Бер мурҗадан ургылып чыккан төтен борыла-боргалана икенчесенә, өченчесенә барып кушылды. Аннан бөтенесе бергә авырайып, башка өй түбәләренә барып сыландылар. Безнең Мөхәммәдьярның улы Хатибҗан Магниттан Мари кызы алып кайткан икән дигән хәбәр яшен тизлеге белән таралды. Авыл халкы яңалыкны төрлечә кабул итте. Бөтенләй ошатмаучылар да, битараф кына кул селтәүчеләр дә булды. Кар йомырлагы сыман әвәли торгач, сүз куерды, зурайды һәм шул арада эреп тә бетте. Ясың китергән икән, берегеп торып ятсыннар, алар яшәсе. Авыл ризалашты. Җәен әйбәт, гайбәтләргә нокта куелды. Шулай да ят килен барысында да зур кызыксыну уятты. Карьяга читтән килен көндә төшми бит, киленнең дә әле ниндие. Төпшенә торгач белделәр, Ольга бөтенләй үк чит түгел икән бит. Әтисе чын татар ди, әнисе генә Мари нәселеннән булса да, исеме татарча Миңсылу икән. Үзләре Мишкә районының бер кечкенә урыс авылында яшәгәннәр. Хатибҗан белән заводта танышып ярешкәннәр, менә бүген өйләнешер өчен әти-әниләренең ризалыгын алырга кайтканнар. Авыл җирендә бер нәрсәне дә яшереп калып булмый шул. Юк йомышларын бар итеп, күрше-тирә, туган-тумача дисеңме, кыскасы яшь кәләшне күрергә теләүчеләр Вәсиләләр йортына су булып агылды. Табигатьтән бөдрә чәчле, кысылу, ак йөзле, мөлаем карашлы кызны Хатибҗанның күмәк туганнары бик ошаттылар. Вәсилә түти киленен матур чәчкәгә тиңләп мөселманча Райхан дип исем куштырып, өйләренә мулла чакырып, яшертен генә никах та укытып куйды. Әтисе Мөхәммәдьяр күптән инде икенче гаиләдә. Хәлимә исемле хатын белән яши. Авыл өчен Райхан дип танытылган яшь кәләшне алар янына ияртеп килгәч, әтисе шатланып ризалашты. Куанычлы вакыйганы кызыл туй белән билгелибез диде. Мөхәммәдьярлар нәселе авылда үзләренә бер төрле горур, тәвәккәл кешеләр. Дуамаллыклары да җитәрлек булгандыр. Сугышка чаклы Мөхәммәдьяр Азый колхозны җитәкләгән. Хәлимә апасы авыл советы председателе булган, заманасы шундый. Эш күп, белемле кешеләр җитми, кәнсәләрдә кара төнгә чаклы эшлиләр. Көннәрдән бер көнне Вәсилә апа көнләшүенә чыдый алмыйча, кәнсә тәрәзәләрен буе белән кырып төшерә. Ачуыннан ярсыган Мөхәммәдьяр хатынының бу кыланышын кичерми. Өйнә кайтмыйча Хәлимә янына китә һәм хатынына үч итеп, 3 баласын калдырып шунда турып та кала. Хәлимә үзенең 3 баласы янына тагын 3 бала алып кайта. Вәсилә дә калышмый, тиз генә хатыны үлгән 3 балалы иргә кияүгә чыгып, аннан 2 бала таба. Илгә немец элбасырлары басып кергәч, бер көтү балаларын калдырып, ирләр сугышка китә. Вәсиләдә 8 бала, Хәлимәдә 6. Мөхәммәдьярдан туган өчесен Вәсилә яшәргә Хәлимәгә җибәрә. Чөнки тормыш авыр, киендерергә, ашатырына да җиткерә алмый. Хәлимә авылда бик оста тегүче була. Шуның белән авыр сугыш елларында балаларын ачлыктан саклап кала. Әтиләре сугыштан кайткач, балалар яңадан үз әниләре янына кайталар. Хәлимәнеке кайта, Вәсиләнең ире эссез юала. Хатыннар күпме дошманлашып яшәрләр иде икән, аларны да шушы кызыл туй берләштерде. Туйны гөрләтеп, шәп итеп, яңача комсомол туй итеп үткәрделәр. Яшь ир, яшь кәләштән күзен дә алмыйча гармунын киң тартып, Ольгага атап чыгарган җырын җырлады. Гомерлек яр булсын диеп, сине сөйдем тиң итеп. Кәләш тә калышмады, күбәләктәй очып биеде, матур итеп җырлады. Ольга Райханга сукланмаган кеше юк иде. Исылу иде бу мизгелдә кәләш, бәхетле иде. Туйда кәләш ягыннан һич бер кемнең булмавы бер кемне борчымады. Азактан танышырбыз, диделәр. Туйдан соң шәһәргә эшкә җыенган яшьләрне Мөхәммәдьяр абзый шып туктатты. Китмисез, миндә яшәрсез, өй салырбыз, дип зур ярдәмнәр вәгъдә итте. Тик Мөхәммәдьяр абзыйның йөрәге начар иде шул.
Нинди йөрәк шыдасын ди шушы авыл өчен сугышка тиклем күпме көчен салган, үлем кырларыннан исән йөреп кайткан кешене бер гаепсезгә төрмәгә тыктылар. 3 ел утырганнан соң гаебе юк икән диеп кайтарып җибәрделәр. Әйдә ике гаиләгә бер көтү бала, бер нәрсәдә эссез үтмиш ул. Көтмәгәндә 51 яшендә бакыйлыкка китте дә барды. Әтисе сүзен хаклап кына авылда калган Хатипҗанның колхозда бик эшлисе килмәде. Халык таякка гына эшли торган замана, эш көнен сызыклар белән билгеләп хисап чыга бирәләр. Тик ни акча, ни ашлык белән түләмиләр. Хатипҗан ары бире суылды да Карьяга якын гына урнашкан Карагайлы урман хуҗалыгына эшкә керде. Бу вакытта яшь гаиләнең Румия исемле кызлары туган иде инде. Уллары Илдус тугач, Ольганың әнисен дә үз яннарына күчереп китерделәр. Миңсылу түтей 17 яшьлек кызы Аксинья белән килде. Балдызын беренче күргәндә Хатипҗанның йөрәге сикереп куйды. Авылда яшьләр арасына чыгып йөрсә, ой-һай, Карья егетләре мондый шибәрне озак иректә йөртерләр иде микән? Хәзер кияүгә соратырлар. Урман эше авыр, әмма яхшы түләләр. Гаилә күмәкләшеп урман эшенә җигелделәр. 3нче балалары Идел тугач, Ольга өйдә генә утыра башлады. Бу вакытта Хатипҗанны урманчы итеп үрләттеләр. Огай энене бик якын итте Хатипҗан. Урман байлыгында юмарт таратты. Шул урман байлыгы аркасында туганнар да якынайып бик үз итеп хөрмәт итә башладылар. Кечкенә буйлы йөгрек Хатипҗан бик важный кешегә әйләнеп, бу җитмәслек булып үсеп китте. Һәр йортта аны кулаш җыеп каршы алдылар. Балдызы Аксиньяны үзе белән урманга исәп-хисап эшенә йөртте. Бу яклардагы җитеш тормыш Миңсылу апага оҗмахка тиң иде. Балалары өчен куана-куана дөнья көтте. Мал-туар, кош-корт, кечкенә балалар да аның карамагында. Кирәк чакта кияүгә дә урман эшендә ярдәм итә. Кече улы Якуб магнитта эшләй. Ул да кайтып йөри. Аллага шөкер, балалар бер төбәктә күз алдында диеп куанып бетә алмады. Дөнья түгәрәк. Тормыш мул, җитеш, дәһшәтле сугыш елларында кечкенәдән ачлык, хәерчелек кичергән Ольга өчен дә бу тормыш оҗмах, бәхетнең моннан да олысы була алмый иде. Янында яраткан ире, алма кебек 3 баласы, әнисе, сеңлесе бар да яхшы. Сыерчык бураннары үтеп салкын Уралга да яз килде. Бар дөнья йокысыннан кинәт уянып киткәндәй, яшәргә диеп җилпенде. Кояш та җиргә нурларын сибеп мут елмайды. Эй, башланды җирдә шаушу, шатлык, кайнаш, кышкы салкынны куарга, язгы кояш нурларын кертергә тәрәзә ишекләр ачылды. Йорт киртәләрендә чуар чүпрәк чапрак, юрган мендәрләр дә тышка һава суларга, якты кояш нурларына тирбәлергә чыктылар. Хуҗаларның бу җәйгә планнары бик зурдан. Гаилә ишәя, Хатипҗан кыштан бүрәнәләр ташытып куйды. Бурарга җыенды. Хатыннарга да эш булды. Агач кабыгын әрчеп, әзерләп кенә тордылар. Җәй буена тырыша торгач, заманасы өчен хайран гына зур өмә ясап, burada бурап куйдылар. Авыл уртасыннанрак урында эзли башлады ире. Эш мәшәкатьләре белән җәйдә үтеп китте. Көзен көтмәгәндә Хатипҗан бураны сатып җибәрде. Моңа өй эчендәгеләр аптырабрак калсалар да, каршы сүз әйтмәделәр. Шулай да Ольга сорамый кала алмады. Кызыбыз мәктәпкә кергәнче яңа бура бастырырга өлгерербезме соң? Башта мал үрчитәбез, аннан өй тургызабыз, диде Хатипҗан. Бер көнне беренче кар төшеп чаналар җиткәч, иртә таң белән Хатипҗан Ольганы авылга әнисенең өен юарга дип алып кайтты. Өйне яз юдык бит, көз нинди өй ул дип аптырады Ольга. Әни алып кайтырга кушты. И куды атны Хатипҗан, и ашыкты. Әнисенең капка төбендә Ольганы төшерде дә кич килеп алырмын диеп, кире урманга җилдерде. Кая ашыга шул чаклы, атны яндыра бит дип артыннан карап калды хатыны. Шәй эчәргә дә кермичә шулай борылып китүенә Вәсилә түти дә аптырады. Их, ул чакта улының нәрсәгә шулай ярсып йөрүен белсә икән ана, юлына аркылы ятар, атының ялына ябышып туктатыр, акылына китерер, иманына кайтарыр иде. Эшкә җитез бар кешегә ачык йөзле, үзенә дә әни диеп үзелеп торган киленен бик ярата Вәсилә түти. Улым бәхетенә җигәрле хатын туры килде дип куана.
Ольга өлгермей калмыйм диеп, үй жыйштыру эшләрен тизрәк тамамларга тырышты. Бүген ул да ашыкты. Кич җитте, караңгы төште, ире алырга килмәде. Нәрсә дә уйларга белмичә йокларга яттылар. Таңда Ольга күкрәкләре сызлап, йөрәге дөпелдәп уянды. Кечкенә Иделемнең имәсе киләдер. Кара инде, әнкәй, күкрәгемнән сөт ага. Күлмәгемә чыккан бит. Ни булды икән соң, Ходаем, ни эшләп килмәде икән? Мең төрле сораулар белән башы чуалды. Кояш күтәрелде, ул һаман юк. Китим булмаса, әнкәй, җәяү генә дип ашыгып киенде дә Ольга юлга чыкты. Хәерлегә булсын, балам Райхан, хәерлегә генә булсын. Җанварларга юлыга күрмә инде диеп, биянасы капка төбендә озатып калды. Карья авылы белән майор Кардоны арасы 10 чакрым. Әллә еракта түгел, җәяүлегә 2 сәгатьлек юл. Ольга кайтып җиткәнче диярлек йөгерде. Янып, пешеп кайтып кергәндә, Миңсылу түти кызын борчулы йөз белән каршы алды. Ольга килеп керү белән баласы янына ташланды, тик бишек буш иде. Сораулы карашын тораташ катып басып торган әнисенә төбәде. Кияү белән Аксинья кичә иртән эшкә киткән җирләреннән кайтмадылар бит, балам. Ниләр генә булды икән? Идел улымны да үзләре белән алып киткәннәр дип, бутала-бутала нидер әйтәргә маташкан җиреннән бөтенләй тотлыгып калды әнисе. Кинәт бала шарылдап җибәрде. Ишектән килеп керү белән әнисенең муенына килеп асылынган Илдус кулыннан төшеп бара икән бит. Ана белән кыз аптырашып бер-берсенә карашып тордылар. Икесенең дә йөрәген шым басты. Ни булды? Әллә агач бастымы? Юлларына җанварлар тап булдымы? Ни әйтсәң дә куе кара урман. Нинди генә куркыныч хәлләр үтмәде күз алдыннан. Каян эзләргә? Кай тарафка чабарга? Кичен дә кайтучы булмагач Ольга түзмәде, иртән иртүк иренең эш урынына шылтыратты. Трубкада. Он уже уволился, расчет алып эштән китте ул дигән коры тавыш ишетелүгә, түпәсенә бәреп әңгерәйттеләрмени. Ольга бер мәлгә телсез калып торды. Уволился? Ничек инде уволился? Ник соң ул безгә берни дә әйтмәде? Трубка очы бер шыңгырдап алды да тынды. Кая балам? Кечкенә Иделем, кая сеңлем Аксинья? Миен чатнатып шым узды. Хыянат? Юк, моның булуы мөмкин түгел. Башын 2 кулы белән кысып иңрәде Ольга. Йөзе алышынды, үз-үзләрен белештермей урманга турып йөгерде. Биек карагай урманына җан ачысы белән кычкырды. Юк, юк, ышанмыйм. Ишетәсезме? Ышанмыйм. Ирем ташласа да, бер туган сеңлем бар бит әле. Муеныма асып үстергән бер туган сеңлем бар. 11 айлык кына ими ташламаган улым кая? Зихенен җыярга тырышып, юан агач кәүсәсенә ябышып торды. Тукта, берничә көн элек кенә ул төш күрде бит. Йөрәгенә пычак белән кадаганнар иде бит. Искәрмәстән кара болыт чыгып, бар дөньяны караңгылык басты. Эре карлы буран купты. Урман өе түбәсен алып атардай булып җил котырды. Румия белән Илдус әбиләренең алъяпкычы астында елаштылар. Миңсылу апа тавышсыз елый белә иде. Бу юлы балаларга буран улауына кушылып, ул да тыйыла алмай елады. Ольга өйгә кич караңгы төшеп беткәндә генә керде. Аңа каравы да куркыныч иде. Әйтерсең ул бер нәрсәгә яраксыз эт талаган иске бишмәт. Утта алмый йокларга яттылар. Иксез-чиксез галәм киңлегендә буран котыра, кара урман бөгелә сыгыла шаулый. Шул урман уртасында кечкенә иске йорт, йорт эченә бер-берсенә сыйнган тере җаннар. Бу йортка килгән кайгыны котырган буран да баса алмай. Шулай да шушы төнне исән чыксалар, белгесезлектән йөрәге телгеләнде. 3 тәүлек буе Ольга үзенә урын тапмады. Инде акылыннан язар чиккә җиткәч кенә ниһаять ишек шакыдылар. Ерак бер туганнары нәни Иделне китерә килгән. Башка нәрсәләр турында анык кына бер сүз дә аңлатып тормады. Артык сораулар яуганчы дигәндәй, баланы әбисе кулын тоттырды да чыгып тайды. Шул төннән алып Хатипҗан белән Аксинья җир астына төшкән кебек югалдылар. Тормыш икегә бүленде. Аңа кадәр, аннан соң.
Бүтін ғайленің ішләп жиғанынан бары бір буш тартма қалған. Әйтерсең, бурлар чистартып қошқан, бар булган акча бура сатқаны да документлар белән бергә юкка чыккан. Ольга бик озак карап утырды буш тартмага. Яшьле күзләрен әнисенә күтәрде. Күпме әрнү иде кызының ап-ак матур йөзендә. Миңсылу апа да гаҗиз булды, түзә алмый, тышка ашыкты. Әле 50-гә дә кермәгән Миңсылу түти үзен гаепле тойды. Кияү белән гел урманга йөргән, җиткән кызы турында ник уйламады, ник юл куйды. Хатын-кыз буларак ул моны аңларга тиеш иде бит. Иратка ышаныч юк, ник ул моны онытты? Ольга яшьлеге белән шикләнмәде, башына да кереп карамагандыр. Эй, гынахсыз балам, мин карт җүләр, ничек күрмәдем, миндә гаеп. Аксинья әйтте бит бер, әйдә әни, әйдә кире үзебезнең авылга кайтып китик дип. Ник колак салмады, ник сорамадым сәбәбен, ник төпшенмәдем. Тук мул тормышка тиз күнектеңме? Баласы юкка гына кайтып китик димәгәндер, дөресен сөйләргә курыкканмы, оялганмы? Ничек кенә булмасын, кызгын үз чиратын көтүп кенә торган. Ике баласын 3 аныгын харап итте. Ах, кызгын, читкә качып кына бәхетле булырмын димә. Син дә кеше илләрендә кайта алмыйча, балаларыңны сагынып саргайырсың. Миңсылу апа күзләрен күккә бакты. Я Аллам, кичер минем ахмаклыкны, кичер гынахларымны. Ольганың җаны әрнеп теткәләнде. Башында мең сорау, тик берсенә дә җавап юк. Авыл кешеләре әйтмәде түгел әйттеләр бит. Сеңлең белән шаяра ирең, караны, Рәйхан. Юк, булмаганны сөйләнмәгез, дия иде ул аларга. Гаиләбез сату, кем барсын ди ул гынахка. Менә инде бүген шул иң якын, иң ышанган кешеләре гынах дип тормадылар, аның җанын, намусын таптап җәрәхәтләделәр, мәсхәрәләп упкынга ташладылар. Ул сеңлесен ничек аңларга да, ничек акларга да белмәде. Аксинья шул эшкә сәләтлеме? Юк. Ул алдангандыр, үзен гынахка батырган җизнәсеннән курыккандыр. Шул гынахын каплар өчен тагын да зуррак гынахка баткандыр. Ах, сеңлем, ни эшләдең? Ник мине, әнине, минем балаларым хакында ойламадың? Сестра у сестры юбочку носила, сестра у сестры милого отбила. Марҗалардан ишеткән шушы көйне тахмаклап утырганда, әнисе ишетеп бик ачуланган иде Аксиньяны. Үсмер кызлар ул чакта әниләренең нигә ачуланганын, бу җыр нәрсәсе белән ярамаганлыгын да аңламадылар. Менә хәзер тормыш килеп аңлатты. Әйтерсең, үз язмышын алдан үзе язып куйган. Барысы да хәтерләрендә Ольганың. Сугыш башы 41-нең ахырында Ольгага 7 яшь булганда туды сеңлесе Аксинья. Бәбигә исемне дә апа кеше үзе сайлады. Үскәндә барлы юклы ризыгын авызыннан өзеп аңа каптырырга тырышты. Әнисе ул вакытта көтү көтте, киндер сукты, үскән кыз арык куллары белән фронт өчен, фронттага тисе өчен дип җөн өрләде, бәйләм бәйләде, бишектәге сеңлесен җырлый-җырлый юатты. Бүтін юкшыллыкларга уч иткәндәй, тулы гәүдәле, алсу йөзле, авыру ширләүләргә бирешми торган бала булып үсте Аксинья. Әтиләре Свердловскида фронт өчен кораллар әзерләүче завод эшендә булды. Башка гаилә корып шунда турып калды. Үсә төшкәч Ольга белән Якуб әтиләрен үзләре эзләп барып таптылар. Әтиләре зур шәһәргә чыгып китәр өчен аларның икесенә дә паспортлар алып бириште. Соңыннан да ярдәм итеп торды. Ә менә Аксиньяны үз итмәде. Ул аны үз баласы итеп танымады бугай. Бер Ольга Райхан гына түгел, бар авыл халкы шаккатып калды. Кар болыты ишелеп төште менә күктән. Карья тагын гүжләде. Хатипҗан авылдан качкан. Кит инде, мондый нәрсәнең авылда түгел, мирдә булганы юк. Ни кылана ул ирактыгы? Үзеннән үз бәхетеннән кача инде ул, томана баш. Дуамал атасыннан да уздырган бу дип, сәке тулы балаларын ташлап, чит хатынга чыгып киткән Мөхәммәдьярны да силкеп атып искә алдылар.
Тел шарлауда мәгънә юк иде. Райхан киленне саклап калырга кирәк. Үчле, ачулы тетрәнүләре башына сукмасын дип борчылдылар. Ольга Райханны төрле юраучыларга, имче әбиләргә йөрттеләр. Барысында да бер сорау иде. Исәннәрме, юкмы? Исән булсалар кайталармы, юкмы? Ольга эзләде. Тик каян эзләргә беркем берни белми. Биянасы Вәсилә түтидә аптырашта булды. Авылда абруйлы, көчле саналган гаиләнең өстенә зур, мәңге юлмас тап төште. Ольга биянасы янына килде. Нишләтә ала иде соң уланы, аяз көндә адашкан баласын? Ни белән ярдәм итә ала яраткан киле Райханга? Җитмәсә, күзләре әнә сукраеп килә. Сораулы караш белән утыра да кайтып китә инде Ольга Райхан. Авылдан 10 чакрымнан читтәге Карагай урманында 3 бала белән эшсез, акчасыз яшәп булмый иде. Хатипҗаннан ни бары бер бәләкәй сыер калды. Шул бер үгез бозау китергәч, Миңсылу апаның шатлыгы ишенә сыймады. Үстерик та авылдан берәр йорт алырбыз дип хыялланды. Майор яланнары иркен, үләнгә бай, 2 кышкышлаган үгез хайран зур булып үсте. Бер төндә Ольга тагын төш күрде. Имеш Хатипҗан кайтып килеп, йөрәгенә мылтыктан атып китте. Тагын ни булыр икән? Булды. 2 көннән иртән тәрәзәләрен үтеп барган бер юлаучы какты. Сезнеке түгел микән ул урман буенда бер кара үгез үлеп ята? Ольга ни арада зур сугын пычагы эләктереп алды, үз-үзен белештермичә эчке күлмәктән генә шунда турып чапты. Үгез аларны кыйды. Агач ташый торган авыр йөк машинасы бәрдереп киткән. Тыны бетеп үгез өстенә иелде. Үлеп җитмәгән булса, юк шул инде. Үлгән, кан йөришеннән туктаган. Зур өметләр баглап, күз карасыдай саклап үстергән үгезне кочаклап урман буенда күпме елап утырыр иде икән, әнисе килеп алды. Авылга, халык арасына кайтырга, урмандагы ялгызлыктан кутылырга дигән хыяллар шелпәрәмә килде. Куркыныч иде, ирзатсыз кара урман эчендә яшәүе, җәен кешеләр, кышын бүреләр. Хатипҗан качканда 1 яшьлек кылыны белән бурадай зур бия дә юкка чыккан иде бит. Инде менә үгезләре. Ольга белән әнисе тагын җигелделәр. Бу як урманнарның байлыгы хәттән ашкан иде. Гөмбә җыеп, тозлап, хәзерләү контораларына тапшырдылар. Җиләк, көртмәле җыеп Магнитогорск шәһәренә илтеп саттылар. Ничек итсәләр иттеләр, хәлләреннән килгәнчә акча җыештырып, 3 елдан соң мунча чаклыгына бер иске йорт сатып алдылар. Авыл читендәге бу йорт алар өчен зур бәхет иде. Ни булса да кешеләргә якынрак булыр, балаларны укытырга мәктәп кирәк, үзенә дә эш кирәк иде. Колхоз Ольганың хәленә керергә тырышты. Фермага бозау карарга эшкә алдылар. Эшкә уңган иде хатын. Худайның рәхмәте, сугыш афәтләреннән соң авыл тернәкләнеп килә. Элек таякка эшләсәләр, көзен колхозчыларга акча түли башладылар. Укымый калганнар өчен кичке мәктәптә укытулар бара. Наданлыкны бетерү программасы мәҗбүри. Бар кеше 10 сыйныф, һич югы 9 сыйныф белемле булырга тиеш. Ольга үзе бик зирәк кеше, һәр нәрсәне бик тиз отып алучан. Аның да шул 4 кенә сыйныф белеме бар иде. Шушы кичке мәктәптә укырга тиеш иде дә. Тик әлеге авыл читендә яшәүе, барырга кайтырга җайсызлыгы, йөреп укырга кымучылады. 70-нче еллар башында авылда тракторчылар, хисапчылар, агрономнар хәзерләү курслары ачылды. Ольга ишеткәч тә башта туганы Якубны чакырып кайтарды. Әйдә туганым, яшка укыйбыз, кешедән ким булып яшәмик диеп, аны да авылда калдырды. Директор янына үзе килде. Тик кимендә 7 сыйныф белемең булу шарт икән бит. Директор бераз уйланып торды. Эшкә тырыш, 3 баласын ялгыз үстерә. Ничек тә ярдәм итәргә кирәк дигән карарга килде. Кызын партизан күмәк хуҗалыгы җитәкчеләре үзара сөйләшеп, 7 класс белеме бар дигән документлар ясап, Ольганы тракторчы һөнәренә укырга чакырдылар. Аннары кечкенә арбасы алга көйләнгән пупылка тракторына утырттылар һәм Карья авылында Ольга бердән-бер тракторчы хатын-кыз булды. Кабинасы да юк тракторда 16 ел хезмәт куйды. Җәен кышын рульдән төшмәде. Тракторны бозалар дип бер тапкырда ялга китмәде. Юксаң авылның колхозчылар өчен төзелгән ял йорты бар иде. Көндә яңа суелган иттән аш,
Кеше башына 2 литр кымыз, һәр колхозчы 12 көн ял итә алайды. Тик ул анда да бармады. Бу елларда Ольга Райхан бик күтәрелеп китте. Балалары бик яхшы укыды. Ул үрнәк ана иде. Алдынгы эшче буларак мактау токтасыннан төшмәде. Хәтта 2 тапкыр депутат булып та сайланды. Һәр вакыт почетлы президиумда утырды. Газетаның беренче битләрендә медальләре белән ялтырап аның рәсеме басылды. Ни хакынамы? Аны санамый, шүпкә дә санамый чыгып югалган ире белән сеңлесенә үч итепме, әллә алардан өстен булырга теләдеме? Ире ташлап киткән мискенне димәсеннәр өченме? 40-50 градус салкында да кара төннән торып, тракторын кабызып эшкә чыга торган булды. Пупылка аның иң якын достына әйләнде. Җырласа да, үз алдына сөйләнсә дә, аны күбрәк шушы җансыз Тимер тыңлады. Тик булар барысы да тышкы күренеш, әйе, сүз дә юк, кеше арасында башкалардан ким түгел, алдынгылар рәтендә. Ольга 30дан узган, инде аягында нык басып торган абруйлы, көчле хатын. Тик шулай да, тулайым бәхетле кешеләр бар микән соң ул? Ул уңышлар, тышкы кыяфәт, ялгыз түшәк, ачы хыянат, әле нинди бит, балаң кебек муйныңа асып үстергән туганыңнан. Юк, ул моны мәңге кичерә дә оныта да алмаячак. Алар аның уеннан 1 минутка да чыкмыйлар. 1000 кабат кабатлаган әйтәсе сүзләр, 1000 тапкыр күз яшен сеңдергән мендәр, менә шулар аның көндәлек тормышы. Гомер үтә. Балалар үсә, 3 баланы киендерергә, ошатырга кирәк, халык кием салымга магниткага йөри. Магнитогорск шәһәре моннан 100 чакрым гына. Шулай да барып кайтулары җиңел түгел. Ольга да балаларга мәктәпкә кием алырга дип юлга чыкты. Кирәк яракларын алгач, төшке ашка ашханәгә керде, тәлинкәсенә иелүгә аңа дәштеләр. Ольга, син бит бу? Ольга, исәнме, Ольга? Әйе, мин, диде каршысында утырган кешегә моңсу гына караш ташлап. Исәнме? Һәм ул кулындагы кашыгын кире өстәлгә куйды. Аның каршысында нык гәүдәле, озын буйлы ир асылы Рифкат утыра иде. Олыгаеп киткәнсең димме, Ольга, олай да үзгәргәнсең. Күзләрең моңсу, элеккеге кебек янмыйлар. Ул да колагын куйды да Ольгага таба эйлә төшеп сораулы карашын текәде. Әллә 100 тапкыр күз алдына китергәнмендер. Сине бер очратсам, ничек сорасымны? Ник көтмәдең мине армиядан? Син бит көтәм диеп вәгъдә бирдең. Ә мин шул чаклы ышандым сиңа. Инде өйләндем, 2 балам бар, ә мине һаман шул сорау борчый. Әллә һаман яратам микән сине, Ольга? Ник көтмәдең? Бәхетле итәрме, ышанмадыңмы? Ир күзләренә текәлеп, йотлыгып, аңа якында, шул ук вакытта инде читтә булган хатыннан җавап китте. Ольга аның шымырт кара күзләренә карады, кирфекләре очында көчкә тыелып торган күз яшьләрен күреп тетрәнеп китте. Җаны сыкрады. Куе кара тулкын чәчләр, барысы да искитмәле чибәр. Хатип җаны аның җилкәсенә генә җитәр иде. Икесе 2 яр, бер-берсенә капма каршы. Рәнҗемә миңа, Рифкат, диде Ольга авыр сулап. Тормыш мине моның өчен җәзасын күптән бирде инде. Ичмасам син бәхетле бул. Юллар аерылган, язмышлар чуалган. Истәлеккә дип бирелгән карточкасын әле дә булса йөрәк турысында саклап йөртүен, гомергә саклаячагын әйтми китте, билгеле. Юллары шунда тагын аерылды. Юл буена кайта-кайтышлый ул Рифкатны уйлады. Уйларының игешеге юк, уйлаган сайын бутала гына барды. Алар бергә бер заводта фрезеровщик булып эшләделәр, шунда таныштылар да инде. 1 ярты ел бик яратышып йөрделәр, аннан аны армияга алдылар. Рифкат ятим үскән бер кеме юк, армияга аны Ольга озатты. Көн сайын диярлек матур, акыллы хатлар килеп торды. Ә язмыш үзенчә әйтте. Ольга энесе Якуб турган тулай торакка хәлен белергә килде. Шунда энесе белән бер бүлмәдә яшәгән Хатипҗан аның тирәсендә әле чебен булып очты, әле кулына гармун алып каршысына утырып җыр тезде.
Телгә оста Хатипҗан орышчык булып бетерелде. Тырышлыгы бушка китмәде, дуслашып киттеләр. Ольгага җыр телле, җырлап биеп торган егет янында яшәү күңелле, җиңел булыр төсле тоелды. 9 ай очрашып йөргәннән соң Хатипҗан аны үзләренең авылына алып кайтты. Туганнары белән таныштырды, авылын күрсәтте. Зур авыл, егетнең нәселендә көчле абруйлы затлар, укытучылар, җитәкчеләр. Мин булар белән югалмам дидемме, сөйгәнен 3 ел көтү озак тоелдымы, хәзер инде әйтү кыен. Көчле затта да бер аксак имгәк булганын уйлап багырга яшьлегеме, акылымы җитмәде. Рифкатны ятим булганы өчен үзенә тиң итәсе килмәде. Чөнки аның үзенең дә әтисе, әнисе ятим үскәннәр. Ул үзе дә 4нче буын ятим үскән бала иде. Аның зур, абруйлы гаиләдә кайнашып яшисе килә бит. Йылгыр, йөгерек, җыр телле гармунчы егет Хатипҗан алтын таулар вәгъдә иттеме? Юксаң, баһадир егет, сабыр рифкат янында Хатипҗан кем иде шул чаклы? Затлы затлар белән аралашасы килде. Менә аралашты. Зур гаиләнең үз кайгысы, Ольганың үз хәсрәте, хыянатка хыянат әйләнеп кайтты, түгелме? Миңсылу түти балаларны карашып өйдә дөнья көтте. Кешеләргә кирип йөрмәде, әллә үзен гаепле санады, әллә артык сорау бирерләр дип курктымы, ә үзләренә кергән кешегә сөенеп бетә алмады. Соңгы шырпысын, соңгы тузын биреп чыгарырга әзер иде. Бигрәк тә камыр ризыкларына оста Мари түти, кергән бер кешене сыйлап, шәйләп узата. Берәү дә аңа читтән килгән килмешәк дип карамады. Авыл халканы үз итте, аның йортын урап үтмәде. Ул күрәсен кешеләргә шуңа да рәхмәтле иде. Кызы тик менә кызы бик үзгәрде. Эше бара, үзе почетта, бар кешегә кирәк, акчаны да яхшы эшләй, яңа өй алып җибәрде. Тыкрык башы булса да авылга якынайды, кеше арасында. Җитмәсә кайтуына кем дә булса да, я ныгыт, я кәр салдырырга килеп көтеп утыра. Миңсылу түти аның эштән кайтуына ашарына әзерләп, алдына биеп тиярлек торды. Ә ул Ольга эштән кайтуга караватына бөгөрләнеп менеп утыра да, зур осталык белән кәртләрен селтәп җибәрә һәм юалган ире белән туганын эзләргә керешә. Бу гадәт аның шул чаклы канына сеңде. Кәрт салуның тәртибен көннән-көн яхшырак үзләштерде. Каяндыр белеп алып, янына башка кешеләр дә йөри башладылар. Кемнең малы, кемнең гаиләсендә нидер югалган, әйткәннәре дөрескә чыгып, ышанучылар күбәеп китте. Әллә кайлардан ишетеп килә башладылар. Бер вакыт шулай магниттан килеп төштеләр. Бу җиткән кызлар югалган. Атасы белән анасы кайгыдан кая барып сугылырга белми йөриләр икән. Мискеннәрнең эзләмәгән җирләре калмаган. Эзләмәгез, кайгырмагыз, үзе кайтачак дип кайтарып җибәрде. Алар рәхмәт әйтеп кабат килделәр. Чынлап та кызлары кайткан. Моннан соң аның күрәзәчлек даны тагын да күтәрелеп китте. Тагын бер очракта авылда яшь кенә иркә югалгач, аңа килеп йыгылдылар, Ольгаларга. Су башыннан эзләгез, кар эрегәнче алып кайтып көмегез, су пычратып ятыр алайса дип киңәш итте. Шул хак чыкты. Тик менә әнисе Миңсылу апа гына моңа каршы иде. Әлеге шөгылен өнәп бетермәде. Ничә әйтте, ничә тапкыр сөйләшеп карады. Ташла балам бу кәртләреңне, юнлегә китермәячәк ул юрауларың. Үз башыңа бәлә алма диеп, ә кешеләр килә тордылар. Килгән берсеннән ниндидер хәсрәт, югалту, ничек бурып чыгарасың кешене? Кәртен ачты, ныгытын салды, шуның белән юатып, күңелләренә өмет салып, кайтарып җибәрә иде. Ирләр арасында эшләсә дә кул салучы, тел тидерүче булмады. Аңа хөрмәт белән карадылар. 26 яшендә ялгыз калган бу хатынның яшьлеге дә, матурлыгы да үзе белән иде. Шулай да хатыны үлгән берәү сүз катып карады. Кияүгә дә чакырды. Ольга ризалашмагач, берсендә тракторның арбасына менеп утырып, "Райхан, әйдә миңа өемне күрсәтәм. Мин сиңа бәлеш пешереп ашатам" дип тә карады. "Юк, төшәннән, чык әрҗә эченнән, юләр" дип бер әйтте, ике әйтте, алай да тыңламагач, акрын гына арбаны күтәртте дә ипләп кенә шудырып төшерде ирне. "Бәлешне минем әнием дә пешереп ашата" дип кычкырып көлде һәм кузгалып китеп тә барды. Шул бүтән бер кем бәйләнүче соратучы булмады. Еллар үтә торды, тормышта җиңеләйгәннән җиңеләеп бара.
Балалар да кул арасына керделәр, җәйге каникулларында колхозда эшлиләр, шулай да соңгы көннәрдә әллә нәрсә генә җанын тырнап тора. Инде менә Румиясы быел 10-ны бетереп укырга китәчәк, аны да юлга әзерләргә кирәк. Ул инде җиткән кыз булып килә, башкалар рәтендә кичләрен клубка да чыккалый. Ольгаларның өе тыкрык башында иң читтә тора. Тирә-як шомлы караңгы, шуңа күңеле тыныч түгел ахрысы. Бу төнне дә ул йокламыйча аның кайтканын көтте. Инде төн үтеп бара, түзмәде, торып ишек алдына чыкты. Урам капкасын акрын гына ачып төнге тынлыкка кулак салды. Ерак түгел бер ташландык йорттан ялварып кычкырган куркыныч тавыш ишетелде. Таныш тавыш. Ольга бар куркуын онытып шунда барып керде. Тавыш сарайдан ишетелә. Капшына шул якка ташланды. Үзе бар көченә әллә ниләр кычкырды. Олы гына гәүдәле бер карашкы бәрелә-сугыла сарай капкасыннан чыгып йөгерде. Кулына килеп эләгүгә кызын урамга өстерәде. Өйгә алып кайтты. Куркуыннан дер-дер калтыранып елаган кызына сүзеп карап торды. Күлмәк изүләр йыртылган, итәкләре канга баткан. Ольга күзенә ак-кара күренми, кулына ни эләксә шуның белән Румияны кыйнады. Хурлыктан, гарлектән, көчсезлектән ни эшләргә белмичә йылы-йылы кызын ярды. Эшләр харап, араларына әни карчык кирип басты. Хурлык дисең, бар, куып тот та, шул әдәм актыгын тотып бер судка бир, балага тимә. Булай да ана җаны чыга язып калтырый. Әбисе җылы су белән юындырып йокларга яткызды. Кирфек тә какмый оныгын саклап чыкты. Зәхмәт кагыла күрмәсен дип чәчләреннән сыпыра, әлдән-әле башын тотып карый, юрганын төзәтеп яба. Ольга төнне йокламый утырып чыкты. Шундый чакта таяныр кешесе дә, яклар кешесе дә юк. Ул авылда гына түгел, бөтен республикага даны таралган тракторчы хатын мондый вәхшилек алдында көчсез. Кем икәнен дә белде, тик дөньяга фаш ителәсе кызының данын сатасы килмәде. Бар сабырлыгын җыеп, тешен кысып, телен тешләргә туры килде. Укулар бетү белән Румияны Чиләбегә укырга озатты. Кондитерлар училищесын тамамлауга җитәр-җитмәсрәк бер егеткә димләп кияүгә бирде. Егет бик чибәр, тик акылга таманрак шул. Гөнаһсыздан гөнаһалы кызының оятын ана кеше шулай капламакчы булды. Чиләбедә эшләгән җиреннән Румияга бер бүлмә бирделәр. Ольга бар кирәк-яраклары белән шунда урнашырга ярдәм итте. Ир дигәнең 2 көннең берендә җенләнеп хатынын кыйнады. Их, бер килсә килә бит ул кеше башына. Румия шул җитлекмәгән иреннән корсакка узды, авылга кайтып кыз бәби тапты. Бәби белән өйгә кайткач Румия ни кыланганын үзе аңламады. Баланы тарткалады, йылыккалады, кыйнады, я күтәреп бәрде. Ольганың башы катты, аптырады. Ник кыйный баланы, ник ашатмый? Бер көнне эштән кайтуына Румия өйдә юк иде. И балам, Чиләбегә ир янына кайтып китте ул, диде әнисе бик борчылып. Әйе, күрсәтте аларга тормыш арт ягын. Берничә көннән Ольга апа кызын эзләп китте. Алар торган тулай торакның бүлмәсенә керүгә үк аптырап калды. Шыр ялангач бүлмә, бер нәрсә, бер кем юк. Вахтада утырган хатын сөйләүенчә, кияү дигән кеше бөтен әйберне каядыр күчергән һәм хатыны кайтып җиткәнчә чыгып та качкан. Буш бүлмәгә кайтып төшкән яшь ана да кечкенә кызчыгын шунда ташлап чыгып киткән. Баланы шифаханәгә алып китеп, аннан балалар йортына тапшырганнар. Анасын нерв авыруларын дәвалый торган хастаханәгә. Румияның чире үтә торган чир түгел икәнен аңлагач, Ольга 2 баланы карый алырына ышанмады. Румияны караган табиб, бусы әле баласы, алда әле аның анасы дия сөйләнеп авыруның хәле тагын да яманрак буласын белгертте. Булай да хәсрәттән иңгерәгән ана башка чыгу юлын күрмәде, оныгыннан үзе баш тартты. Моның өчен бик үкенәчәк әле Ольга, үкенәчәк. Икесенең берсеннән баш тартырга туры килде, чөнки ул аңлады. Румиясы гомерлеккә итәгенә тагылып йөри торган олы бала булып калачак. Озын буйлы әниләренә охшап ак йөзле, бөдрә чәчле, су сөлеге кебек 2 егет тә үсеп җиттеләр. Әтиләренең чыгып югалганына 30 елга якын вакыт үтте. Алар аның нинди икәнен дә белмиләр, кем итеп
тә күз алдына китерә алмыйлар. Ольга һаман көтә. Җаны бар кеше кайтмый калмас. Бием карчык та бик картайды инде. Безне онытса да, анасын онытырга тиеш түгел иде ул. Аксинья не уйлый микән? Безнең әни дә картайды бит. Юк, мин ышанмыйм кеше бәхете урлап бәхетле булуга. Җан газабы кешене җәфалый, тынгы бирми бит. Алар ничек яши икән соң шул кадәре гөнаһ белән? Әллә алар моны гөнаһка санамый микән? Кызу канлы Хатипҗан күпме генә бәхет бирер икән сеңлесенә. Шуларны уйласа, Ольга һәрвакыт кызышып китә дә иң авыр каргышлар белән каргый, елый. Бер көнне хат ташучы очрады. Мин әйтте димә, Райхан, синең иреңнән әнисенә хат килде. Бар йөгер диде. Әйе, йөгереп барды Вәсилә түтигә. Адресы гына кирәк иде аңа. Менә кайда качканнар. Братскийга чаклы чапканнар. Фотоларын да җибәргәннәр. Фотоларын кат-кат әйләндереп карады. Балдызы җизнәсеннән 5 бала табып, ирен бәхетле иткән. Икесе ике яктан басып торалар. Уртада 5 бала. Күрәм бит, берегә алмагансыз шул. Кеше бәхетсезлегеннән бәхет кырган кешене күргәнем юк әле. Сыңлесен көн-төн каргады, елый каргады. Берсе артыннан берсе 7 хат язып салды. Һәр хатның астына «Сестра у сестры юбочку носила, сестра у сестры милого отбила» дип язып куйды. Шулай да бер хатына җавап килде. Хат русчалап язылган. «Прости меня, сестра, гафу ит апам. Аллаһ хакы өчен дип сорыйм. Миңа әни белән саубулашып калырга рөхсәт ит. Үтенеп сорыйм синнән» диелгән сүзләр. Сеңлесенең ялварып язган хаты аның ачуын гына кабарды. Мин гомер буе газапландым, сез дә газапланыгыз, әле менә дигән шикелле. Рөхсәтем юк кайтырга. Капкадан да кертмим дип җавап бирде. Башка хат алышмадылар. Бәхетсезлекләр килә торды. Кызын клиникада мәңгегә калдырасы килмәде. Ни күрсәң дә үз балам диеп өйдә тотты. Кая барса да үзеннән калдырмады. Тик Румияның шире көчәеп киткәндә Ольга апаның көче җитмәй. Күзенә әллә ниләр күренеп тузынган сәгатьләрендә күгәргәнче кыйналган чаклары да күп булды. Диспансерда елына 1-2 тапкыр яткырып чыгарга кирәк. Шунсыз пенсиясын озайтмыйлар. Тик аннан кайткач ул тагын да ныграк җенләнә. Тыюы кыен. Инде 2 тапкыр кулында сындырды. Нишлисең бит? Бала анага түзәргә генә кала. Бер төнне авыл кибетенә товар кайткач, кешлеккә генә киярмен дип үзенә бер килешле күлмәк алып кайтып, урындык артына элеп куйды. Якындагы колонкага суга гына чыккан. Шул арада пычак белән турап яңа күлмәктән өстәлгә тукмаш өеп салып куйган. Кулына ни эләксә шуны йырта, турый, умыра, кирәкле әйбере югалганда мунча мишеннән эзләп табырга күнегеп китте ана. Бер кышта мишендә резин итек калдырып ягылган мунча исендә исереп, шут үлемнән калдылар. Инде өйдә песидә асрый алмыйлар, койрыгыннан булгап силки. Менә алып кайт син аның янына тудырган яшь баласын. Күптән бер фаҗига булыр иде. Куркынып уйлады Ольга. Жәлли дә, үкенә дә. Ул соңгы нәсел дәвамчысыннан баш тартканына, икенче яктан ул сабыйны бездәгедәй бәхетсезлек эзәрлекләмәс дип тә ышана. 8-не бетерү белән уллары бер-бер артлы Чиләбе шәһәренә киттеләр. Берсе электрик, икенчесе эретеп ябыштыру һөнәренә укырга керделәр. Ярый әле малайлар тәртипле, акыллы балалар булып, әниләренең хәлен аңлап үстеләр, авырлык китермәскә тырыштылар. Егетләр шәп, шибәрләр. Шуңамы озак көттермәделәр, өйләнеп, гаилә корып та җибәрделәр. Киленнәр бер-бер артлы бәби бүләк итә тордылар. Бар да кешечә, бер кемнән ким түгел. Тик шул бәхетне, шатлыкны уртаклашырга пары булмау җанын әрнетте. Кайтсын иде, күрсен иде, нинди малайлар үстерде, дөнья кырды. Ходай ишеттеме җан авазын, бер ялда уллары кайтты. Ярыша булган хәлләрне сөйләргә тотындылар. Ольганың башына тиз генә барып та җитә алмады. Берәмләп кенә сөйләгез әле, ни булды? Нәрсәгә шул чаклы ышанасыз? Бәләкәй балалардай шатланасыз? Әни, әти кайтты, әти килде безгә. 2 көн бездә улы белән кунак булып киттеләр. Монда кайтырга да уйлаган идек, тик аларның ялы бетте. Кире киттеләр. Озакламый кайтабыз диделәр.
Ольга тын да алмай улларын тыңлады. Үзе эштән аларның хисләренә аптырады. Күрше, ничек сабый балалардай сөйнәләр, үзләре бит инде ничә бала атасы булганнар. Шулай гомер буена аларга бер кечкенә шатлык, әти җитмәгән, аларга әти кирәк булган. И сабыйларым, тойды микән моны атагыз, аңлады микән ул сезнең хәлегезне? Ничек йөрәге җиткән дигән кайтырга, диде дулкынлануын сиздермәскә тырышып. Әни, без аңа әйттек. Кайт, әни безнең добрая, кичерәчәк дидек. Уллары сөйләгәннән Ольга шуны аңлады. Кеше ничек кенә гөнаһ кылмасын, барыбер туган җиренә тартыла, туганлык тамырларын башлый. Хатипҗан ничек итсә әйткәндер, үзе белән улын да алып кайткан бит әнә. Киткәндә Ольгага сәлам әйтегез, мин озакламый кайтырмын дигән. Әни, алар кайтсалар ни әйтерсең дип сорап куйды Илдус. Әйтмиммисең, әйтермен. Әллә, сез исәнмени әле? Үлгәннәрдер, үлмәсәләр бер кайтып балаларының хәлен белеп китәрләр иде, дип әйтермен, дигән булды Ольга җанланып килеп. Ә чынлыкта, менә каршысына хәзер кайтып утырсалар, бер ни дә әйтә алмас иде. Хатипҗанга әйтәсе сүзләре инде күңелдән әйтелеп беткән. Ә шулай да көтте Ольга. Аның бигрәк тә сеңлесен күрәсе килде. Карт әниләре дә күңеленнән генә көтәдер. Ничәмә тапкыр күңеленнән аларны каршысына утыртып сөйләште, елады, сүкте, каргады. Балалар сөйләделәр дә, сөйләделәр. Ә ул үзенекен уйлады. Эх, тормыш. Әни, мин киләсе атнада кайта алмамдыр. Безнең военное учение 10 көнгә переподготовкага алалар, диде Илдус. Ярый улым, хөкүмәт эше бит, нишлисең, барып кайтырсың инде. Бер атнадан улының үле гәүдәсе кайтты. Ни булгандыр? Күкрәк өлешендә машина тәгәрмәче эзе күгәреп ята иде. Аңлатучы булмады анага. Сугыш та юк, дошман да юк. Ә улының 2 бала атасының гомере киселгән. Ирләр сугышлы уйыны уйныйлар. Шул уйыннан толлар, ятимнәр, күз яше түгеп сукырайган аналар кала. Элеккеге хәсрәт булмаган икән. Баласының үлеме Хатипҗанны да, Аксинияны да бер читкә алып ыртты. Чыдый алмас, сынар кебек иде бу юлы. Ширле румиясы кала. Иней, ничек түзим бу сынауларга? Кем каргады мине? Кеше өлешенә тигәнем, кеше гаиләсен бузганым юк. Ни хакына газаплый мине Ходай, дип өзгәләнеп елады. Тик кеше арасына чыгып, күз яшен күрсәтмәде. Ольганың элеккеге гадәте белән кулына кәрт алганын күреп, Миңсылу әбик кәртләрне өстәлдән сыпырып алып, янып торган мичкә атты. Әйттемме мин сиңа, кагылма, юрама, өйгә хәсрәт китерәсең дип. Карганма, каргышың үз башыңа төшәр. Онот, кичер, яшә булганына канәгать булып. Инде күпме еллар үтте, тынычланырга вакыт. Әле без белмибез алар тормышын, алар ничек яшиләр. Әйтеп бетермәде, ишек алдында чыгып китеп, алъяпкычына капланып тавышсыз үкседе. Кызларының улысы кешесен каргаганда курылып кала иде ул. Нишлисең, икесе дә йөрәкне ярып чыккан балалар. Борчылулары юкка түгел. Миңсылу апа яхшы белә, мондый сәләт аның баласына әбисеннән күчкән. Миңсылу хәтерли дә әле, аның анасы марилар арасында гына түгел, тирә-якка танылган бик көчле сихерче, юраучы иде. Кемнәргә ниләр эшләгәндер, тик үлеме бик куркыныч һәм аяныч булды. Нәселдән килгән кызындагы күргәзәчелек яман шир кебек елдан-ел көчәя генә бара. Тик ул үзенә генә ярдәм итә алмый. Аның шул юлдан ничек кенә сакларга тырышмасын тыңламый. Илдусын йөрәк парасын иделенә карыйда ныграк ярата иде. Ходай иң яратканыңны алып сынармын дигән. Улын ул бик сагына. Их, төшләремдә генә булса да күреп сөйсәм иде дип теләкләр теләп ята торгач, берсендә төшенә керде. Янәсе улы кайткан, эй, сөйде улын, эй, сөйде, утыртып, ашатыйм, дисә, өстәле буш икән. Кинәт уянып торып утырды. Нәрсәне аңлатасың бу төш?
Ey, улым хәйер көтә, дога көтә бит. Мари халкы гадәттә мәчеткә яисә ширкәүгә йөрмәй, зиратка да бармыйлар. Үзләре яшәгән төбәккә якын агачлыкка урын билгеләп, дини йолаларны шунда үтиләр. Үлгәннәрне искә алганда һәм атна кичтә өйләренә кунак чакырып сыйлыйлар, шәм яндыралар. Мәчеткә баручы күреп, йөгертеп, хәйрен чыгарып бирде. Минем исемнән шушы хәйрне бирегез әле, зинһар улым рухына диде. Хатипҗан улы Илдус рухына дип укысыннар. Ольга үзе мәчеткә йөрмәде. Тик бәйрәм сайын, җае чыккан сайын мәчеткә хәйрен бирмей калмады. Хәсрәт шулпасы бетмәгән икән шул әле. Берничә елдан улы Идел үлеп китте, 3 баласы калды. Миңсылу әбисенең иң яратып үстергән оныгы әтисе ташлап качканда 11 айлык кына булып калган иде. Әбисе аны куйнына бөтереп тыгып кына, я җилкәсендә утыртып җиләккә йөртә иде. Ярый әле бу кайгыны күрмәде. Миңсылу әби 2 ел алдан гына бу дөньядан китеп барган иде. Алар шул тыкрык башында кешеләрдән читтәрәк авыру румиясе белән икәү генә япа-ялгыз торып калдылар. Авыл елдан ел үзгәрә, кешеләр мәрхәмәтсезгә әйләнә бара, яшьләрдә курку да, оят та калмады. Ольга инде ылгайды. Авыл эченәрәк күчәргә кирәк диеп, авызыннан үзеп тырыша-тырыша акча җыйды. Тик ул акчаларны бер төндә битлек киеп кереп, 3 бәдбәхәт сыпырып талап чыгып киттеләр. Румиясе куркудан бик каты ярсып бәргәләнде. Көчле укуллар белән көчкә тынычландырдылар. И бу тормыш дип әшергәләнде Ольга. Беренчесендә үз ире аш ялангач калдырып чыгып китеп, авылга кешеләр арасына кайтырга дигән хыялын урлады. Инде хәзер менә тагын шул. Шушы баткаклы тыкрык башыннан күчеп, кешеләр арасында яшәргә дигән өметне урладылар. Якларга, ярдәмләшергә ни уллары, ни әнисе юклар. Румиясе караватында тирбәлеп, җыр-җырлап утыра. Туган илкәем, сөйгән җиркәем. Ольга бу юлы да кызына карап алды. Килт итеп исенә төште. Хатипҗан элек өйдә гел шул җырны җырлады. Ә бит ул чакта балага ни бары 5 кенә яшь иде. Я Раббым, кызы да әтисен сагынып яшәде микәнни? Хатипҗан тагын да җырлады микән ул җырны? Гармуны өйдә калган иде аның, Илдусына диеп саклады. Инде менә янында Илдус та юк, Иделе дә юк, Хатипҗан да юк, ичмасам әнисе дә исән түгел. Ни тотып тора аны бу дөньяда? Шул дивана Румиясеме? Әйе, ул кирәк әле дөньяда. Шул дөнья акыллыдан акылсыз иткән чирле Румиясына кирәк. Бер эретеп, бер туңырып торды да, ноябрь башында ук кар ятты. Арбаны язга чаклы ялга куеп, чанага күчтеләр. Хатипҗан атын җил-җилдертеп, кар бураннар уйнатып чаптырга ярата. Анды чакта йөрәкләр җилкенеп, үзеннән-үзе «Ой, әйдә җилдер малкай» дип кычкырасы килә. Шулай куалады да, урманның бер ышык урынында шып итеп атын туктатты. Иртәгә мин Ольганы әнигә кайтарып куям. Әби сыер савырга чыкканда, син бик тиз генә җыен, Иделне үзебез белән алабыз диде. Шешә белән сөт алырга онытма. Бала ярамый, җизни. Апа белән әни ничек яшәр? Ә бала, ул бит әле имә. Апа безне каргаячак, без бер качанда бәхетле булмаячакбыз, диде елы язып 19-ы да тулмаган балдызы Аксинья. Ялама, башка чара юк, озакламый корсагың беленә башлый. Хәзергә качабыз, аннан күз күрер. Икенче көнне Хатипҗан иртән Ольганы авылга биянасына кайтарып куйды. Үзе атны янтыра язып куалап, кире урманга кайтты. Башында бер генә уй, ничек сиздерми генә баланы алып чыгарга. Әбинең сурайга чыгып киткәнен генә сагалап тордылар да, төнәлгән әйберләрне йөгерә-йөгерә ташып чанага ыргыттылар һәм баланы да юрганына төреп, алып чыгып чанага яшерүгә килгән юлдан ат тагын торып чапты. Миңсылу сарайдан чыкканда Хатипҗанның аты кар бураны уйнатып инде урман авызына кирип бара иде. Ни булган? Иртәдән чабулый бу кияү, дип сөйләнә-сөйләнә өйгә керде. Аныклары Румия белән Илдус ишек төбендә мышкылдашып торалар. Әбиләрен күргәч, итәгенә сырышып, кычкырып ук елый башладылар. Аны гына алдылар, безне алмадылар.
әтинең безне бахбайына ултылтасы килми, бәбине генә ялата ул, дип лепелдәде Румиясы. Миңсылу түтей урамга ташланды. Инде кар бураны да күренмәй, алар ерак иде. Бик куркыныч хәл буласын сиземләп, ни булганын аңларга тырышып, бик озак утырды ул, балаларны кочагына алып. Ни бу? Бу Аксинияның дөньяга тудырган үз газиз анасыннан һәм бер туган апасыннан, бу 3 бала атасы Хатипҗанның бишектәге улын кыргыйларча урлап, калган 2 баласыннан һәм законлы хатыныннан качып китүләре иде. Кая китте үлгәнче яратырмын дип биргән антлар? Барысы да кар бураны артында калдырып, атны ак күбеккә батырып чаптылар да чаптылар. Аксинья бала юрганына төрелеп елады да елады. Әнекей генәм, апакаем, кичергез, мин теләмәдем булай булуын, мин теләмәдем, сез мине мәңге кичермәссез. Тик кар бураны аның ялварып елавын кире алып кайтмады. Алар качкан юлны мәңгегә тапмаслык итеп көмеп китте. Хатипҗан барысында алдан хәстәрләгән. Бер танышларына кирип кундылар. Икенче көнне чанасы белән бергә атын сатып җибәрде. Поездга билет алырга килгән җиреннән кире бурылып кайтты. Малайны кире илтергә кирәк. Безне эзләмәсә дә баланы эзләтәчәк. Аксинья ялварулы күзләре белән җизнәсенә текәлде. Баланы сагынып апа акылдан язачак. Үзебез дә кайтык кире. Кайтмыйбыз. Баланы илтеп бирерләр. Без икәү генә китәбез. Кая китәбез? Кем кайда көтә безне? Яңа тормыш, яңа төзелешләр. Эх, беткән баш беткән. Звездный дигән шәһәр төзиләр, ди. Шунда китәбез. Поездга билет алып Мияс шәһәреннән яңа тормышка юл алдылар. Киселде, өзелде, мәңгегә, хуш туган як, дип уйлады Хатипҗан. Тик үткәндә калган вождан газабында, кылган гамәлләре, тудырган анасы, балалары кайта-кайта исенә төшеп сагынып җанын җәфаласын ул әле башына да китерми. Әлегә тик бер уй, тизрәк моннан ераграк китәргә, качарга, онытырга. Моннан ары Аксинья язмышын җизнәсе кулына тапшырды. Ул ничек әйтсә шулай булды. Алар Звездныйга барып җитмәделәр. Юлда бер пар белән таныштылар. Хатипҗанның тел, Аллага шөкер, хәзер таныша, гомер буе белгән кешесе кебек шундук аралаша башлый. Әлеге олы парлар белән дә шулай булды. Алар яшьләрне бик ошаттылар. Әйдәгез безгә Братскига, анда яңа төзелеш, акчаны яхшы түлиләр, үзебез ярдәм итәрбез, дип күндерделәр. Шулай итеп, шул картларга ияреп китеп Братскига төшеп калдылар. Картлар үзләренең времянкасында урын бирделәр. Күп тә үтмәде, февраль башында уллары туды. Рудик дип исем куштылар. Икенче елга үзләре времянка салып чыктылар. 2 елдан тагын бер уллары туды. Анасына Артур дип куштылар. Хатипҗан бар кеше белән тиз уртак тел тапты. Бөтен тирә-як күршеләр белән дус булды. Хатипҗанны монда Пашка дип йөртәләр. Эш күп, акча яхшы түлиләр. Шулай да бик эш яратмаган Хатипҗан йөк машинасын ташлап ут сүндерү депосына эшкә керде. Документлары булмагач, Аксинья бер кая эшкә урнаша алмады. Хатипҗан утлыгын да, этлеген дә ташламады. Никтер аны хатыннар бик ярата идеме? Юксаң, карап кызыгыр җире дә юк кебек үзенең. 3 көн рәттән кунарга кайтмаган чаклары бик күп булды. Ул үзен гаепле дә санамады шикелле. Аксинья күз яшен күрсәтмәде. Яратты микән соң ул аны? Аксиньяның эчендә ни барын аңлау кыен иде. Ул хатта тиргәшә дә белми иде бугай. Балаларына кычкырганын, я ачуланганын ишеткән кеше булмады. 27дә 3нче малайын алып кайтты. Кыз булсын дип шул чаклы теләгән иде, ичмасам сөйләшер, серләшер кешем булыр дип хыялланган иде үзе. 3нче малайы туганны да белми, Хатипҗан әллә кайда йөреп турып калды. Күршеләре кирип, яңа ел кичәсендә өйдә бер үзең утырма, бәйрәм бит. Әйдә безгә дип балалары белән бергә үзләрен алып чыгып киттеләр. Аксинья бу кешеләр белән килгәннең беренче көннәрендә үк танышты. Урам башында бәке, халык шунда суга йөри. Аксинья елеп су алганда янындагы хатыннар шыбырдашып алдылар. Аннан берсе: "Син Марикамы әллә?" дип сорады. "Әйе", диде Аксинья. Тегеләре аның бияләйләрен тотып карадылар, үзләренекен күрсәттеләр. Барысының бизәкләре бер төсле.
Алар шатланышып көлеп җибәрделәр. Менә шушы көннән туган кебек үз милләтеннән булган марилар белән бик дус яшәделәр. Хатипҗан үзе туйганчы бәйрәм ясап кайтып керүгә өйдә гаиләсен тапмады. Бөтен урамны бер итеп эзләргә чыгып чапты. Табып алып кайткач, яшь хатыннан балалар алдында иссез иткәнче кыйнады. Минем рөхсәтемнән башка өйдән чыкма. Ник минсез кунакка йөрисең дип типкәләде. Үзеннән 12 яшькә олы, холыксыз һәм йөрмшәк ирне түссә, үз язмышына кул селтәгән кеше генә түзеп яшәргә тиеш иде. Икенче елында чыршы бәйрәмен яхшы гына бәйрәм иткәннән соң, марилар үзләре кереп, Хатипҗанны берәгәйле кыйнап чыктылар. Якташлык читтә бик көчле шул ул. Язмышы Худайдан шулай язылган идеме, әллә үзе шушы язмышны сайладымы, бәлки кылган гынахлары өчен түзеп яшәргә тиешмен дип уйладымы? Болай да башын күтәрми яшәгән Аксинья ире кыйнаганнан соң тагын да йомылды. Бала вакытларын уйлап, еш кына моңсуланып уйга калып утыра торган булып калды. Үскәндә Аксиньяның әти дип дәшер кешесе бер кашан булмады. Әтиләренең гаиләгә кайтмавында бәлки әнисенең дә гаибе булгандыр. Аксинья кемнеке? Ник туу турында таныклыгы юк. Моңа җавапны әнисе Миңсылу гына белә иде. Ничек кенә булганда да әти кеше аны үз баласы итеп танымады. Авылларында мәктәптә 4нче сыйныфка чаклыгына иде. Аксинья башлангыч мәктәптә 4 классны тамамлаганнан соң башка укымады. Әнисе янында шым гына карусыз күләгә кебек тик йөрде. Карьяга күчеп килгәндә ул бик яшь, чибәрлеге таң калырлык иде. Аны күргән кеше күзен ала алмай сихерләнгән кебек катып тора бирер иде. Тик язмышы башкача язылган икән шул. Гаилә зурая, времянкага сыешмыйлар. Хатипҗанга йорт торгызмый хәле калмады. Җиң сызганып эшкә тотынды. Сарай салып, дуңгыз, сыер алып җибәрделәр. Теләсә теленнән, теләсә кулыннан эш килә. Тирә-якка матур итеп бакча үстереп җибәрде. Алмагачларны Мәскәүдән генә яздырып кайтарды. Умарта үрчетеп җибәрде. Тик 3 көнгә берәр атнага чыгып югалуын гына туктатмады. Үзләренең капка ябылмады. Кешедән üzülмәделәр. Киң күңелле Пашка бар кеше белән дә дус булды. 30 яшында Аксинья 4нчегә кыз бала алып кайтты. Аксинья бәлки беренче тапкыр хыялы тормышка ашканга сөенгәндер. Йортта төзелеш, 4 бала, мал-туар, Аксинья баш күтәрмәй дөнья көтте. Алай да дуслары бар. 36 яшендә генә туган яктан соратып, документ юллап алырга булыштылар. Документ булгач, эшкә дә чыгарга була. Заводка эшкә урнашкач, азрак тормыш җиңеләйде. Йортка акча кайта башлады. Аксиньяны эшендә бик хөрмәт итәләр. Кеше арасында чыккач, үзе дә азрак үзгәреп, башын күтәреп йөри башлады. Партая барган саен Хатипҗан ныграк көнләште. Иң борчыганы бәлки яратам икән аны хатыны дигән шикләнү. Башына уй керде ирнең, тиз генә җавап та таба алмаслык уйлар. Атналар буена читтә кунып калган чаклары әз булмады. Ул үзе нинди генә хатыннар белән йөрмәсен, Аксинья бер кашан кайда булдың дип сорамады. Бер кашан елаганын күрсәтмәде. Кыйнаса, юкка җәберләсә дә, ул аны үзенчә ярата. Кайбердә җенләнүе, ник карышмый, ник суксаң да карышмый, ник башка хатыннар кебек елап талашмый, җаны бармы юкмы моның дип кенә җенләнү. Хатынының бер кашан хыянат итмәсенә иманы камил иде. Тик ул аны рәнҗетер өчен һәр вакыт сәбәбен табып, кыйнаган чаклары аз булмады. Азындың Хатипҗан. Бик азындың. Айнык чакларында Хатипҗанны сагыш баса. Туган якка кайтасы, әнисен туганнарын күрәсе килә иде. Еш кына башын тотып уйга кала. Үзе булып та чит кеше күзлегеннән карап та тормышын барлый башлый. Анда калган балалары инде үсеп биткәннәрдер. Бар да исәннәр микән? Кайчан үзендә кыюлык таба алыр? Кайтып әни белән бәхилләшсәң иде. Рәнҗиләрдер. Әни, Ольга, балалар, яши алмас иде Ольга белән. Эх, Ольга. Шулай килеп чыкты шул инде. Аксинья килмәгән булса, яшәр идек бәлки. Күрде дә, башын югылтты да шул чакта. Юк, Ольга, син миңа түзмәс идең. Син бит баш бирә торган хатын түгел. Миңсылу әбидән оят миңа. Мин аның күзенә дә күренергә куркам. Ул да Аксинья кебек бик сабыр иде шул. Аксинья гаеплеме бу язмышка? Ул үземе?
Ул чакта Хатипҗан Аксинияның күз карашы белән очрашуга гомер кичермәгән кичерешләр кичерде. Бүтән тәненә кан йөгерде. Бар эшкә дә карусыз кызны гел үзе белән урманга эшкә йөртте. Кара урман, кара карагай урман. Сабырлыгы бетте Хатипҗанның. Әнә үзенеке менә бәбиләргә тора. Азгын күңелендә кирип уялаган. Балдызым ялгызым бер кемгә дә бирмәмен дигән шушы чуарт нәрсәгел кытыклап тора. Йөрәкләрне җилкендереп яз килде. Йомышкага менгәндә дигәндәй, җитмәсә урман салучы егетләрдә аның белән сораша. Кызыксына башладылар. Менә тоттырды ди шул шалапайларга Хатипҗан. Май шүлмәген. Ата мәше инде күптәннән ана үзе каравыллый. Бирмәде. Җай чыккан сайын кара урманның караңгы пучмагы бетмәгән. Балдызына тынгылык бирмәде. Көннән көн әрсезләнде, бер көнне акыртып көчләде. Елады балдызы. Тик тавышы чыкмады. Елар да туктар, бер кемгә дә әйтмәячәк. Тик җәй ахырында килеп кучаклагач, түгәрәкленә башлаган Аксинияны кабат капшап карады. Эшләр харап иде. Кая барасың? Качудан башка чара калмады. Ул авыр көрсенеп кулына гармунын алды. Хатипҗан еш кына бакчасында гармун тартып, моңаеп утырга ярата. Аның үзен дә бәлки шул гармунчы булганы өчен генә яратканнардыр дип уйлый. Туган илкәем, сөйгән җиркәем, дип җыр сызып җибәрә, яшертен генә күз яшендә сөртеп ала. Дөньясына төкереп, бар куркуларны артка калдырып, кайтып китсәң иде ул. Куркак Хатипҗан кайткан диярләр. Ул юк, мондый сүзләр ишетергә ул бит юк бар гына ират түгел. Балалар үсеп җитеп, башкаларның әбиләре, бабалары бар, туганнары бар. Кая безнең әби бабайлар дип сораштыра башлагач, Аксинья куркып катып калды. Хатипҗан гына башын тиз эшләтте. Без детдом балалары, безнең бер кемебез дә юк дип алдады. Хатипҗан үз гомерендә күп алдашты. Барысы да үтте, монысы да үтәр. Эштән генә икесендә дә яшерен курку яшәде. Бер очы чыкмый калмас. Әлегә барысы да үз җае белән бара. Көтмәгәндә алар йортына бәла килде. Яңа 20-се тулып килгән славкалары машинада әйләнеп халак булды. Аксинья һәр вакыттагыча кычкырып еламады. Йөрәген кысып тутты. Күз яшен хәленнән килгәнчә күрсәтмәскә тырышып буды. Апам каргышы. Хатипҗан бакчасына чыкты да гармунын тартты. Мин бу үткәннәремне балаларга бер кашанда аңлата алмамдыр. Янына һәр вакыттагыча шыпырт кына хатыны килеп утырды. Хатипҗан үзе абына сөренә йөргән кеше Аксиньяның песи кебек тавышсыз тынсыз йөрүенә күнегеп беткән. Паша, бер вакыт аңлатырга туры килер бит, дип сүз башлады тыныч кына. Күпме күз яше, кеше каргышы җыйдык без синең белән. Ни чаклы бәхетсезлек калдырып киттек, ни хакына. Күрә алмыйм мин сине, Паша. Хатта үземне дә. Апам Ольганың каргышы бу. Ире байтак эндәшми торды, аннан тыныч кына. Бар да үтәр. Исең китмәсен дип куйды. Бит уйланырга сәбәпләр җитәрлек иде. Бер нәрсә дә эссез булмый. Олы улы Рудига Литейныйда эшләп йөргән җиреннән тотты да барган Афганистанда барган сугышка китте. Аның өчен ут көтеп яши. Бу вакытта Аксинья 5-нчесенә авырлыйды. Кыз бала көтте ул. Тагын ир бала туды. Салават дип исем кушты Хатипҗан. Тик үзараны Сёвка дип кенә йөрттеләр. Аксиньяга бу вакытта инде 39 яшь тулган иде. Карап торуга тулы гаилә, 5 бала, сабыр һәм дә чибәр Аксиньяны тирә-якта яратмаган кеше юк иде. Хатипҗанны да поселокта бик хөрмәт иләр, гармунлы компанейский кеше. Соңгы елларда Хатипҗан ширли башлады. Китеп бара калсам диеп, туганнарына, әнисенә хат язып салды. Үткәннәре өчен әнисеннән гафу үтенде. Күп көттермәй беренче җавап әнисеннән түгел, Ольгадан килеп төште. Бик каты итеп язылган хат. Укыдылар да клеенка астына тыгып куйдылар. Шул көннәрдә Рудикның Афганнан ялга кайткан чагы иде. Хат аның кулына эләгеп, укып чыккач, әтисен диварга терәде. 89-нчы ел. Инде актыш сугыш, үлеш үтереш күрергә өлгергән хәрби егетнең сораулары да каты һәм кыска иде. Аңлат, бу нинди хат? Гаиләне җыеп утыртып, үткәннәрне сөйләргә туры килде. Балалар хушлары китеп тыңладылар. Шул чак Рудик әтисенә каты гына әйтеп:
Җыен юлга, минем ялым беткәнче кайтып киләбез, диде. Катгый буйрык булып, яңгырган улларының сүзеннән Хатипҗан белән Аксинья куркып калдылар. Хатипҗанның мин-минлеге өскә калкып чыктымы, бөтен кыюлыгын учына җыеп, туган ягына юл алды. Юл ерак. Автобуслар туктап ял итә торган мәйданчыкка килеп җитүгә, оешып барган пассажирлар бар да саф һавага кыйылдылар. Хатипҗанның йөрәге урыныннан кузгалды. Өйләнешергә дип кайтканда, нәкъ шушы юл буенда, куаклыкта, нәкъ шушы мүкләнгән таш турысында Ольга башыннан чишеп алып, кызыл бер шикле шарфын бәйләп калдырган иде бит. Аның һичшиксез бәхет теләп торасына нык ышандылар яшьләр. Хатипҗан тузанга манчылып утырган абагаларны йыра-йыра эчкәрәк үтеп, шул тәбәнәк талны эзләде. Ул күренмәде. Таллар кутырланып картайган һәм бик биекләр, күтәрелеп агач башларына карады, аларда башка яулыклар. Әллә нишләп китте Хатипҗан, күңеле нечкәргәнен тойды. Гомерендә беренче мәртәбәгәдер бәлки, озак бөелеп торган ташу суыдай күзләреннән яшь бөркелеп чыкты. Аермачык ишетте ул. Яратасыңмы, Хатипҗан? Яратам, гүзәлем, яратам, бедрәкәй. Ташламассыңмы, Хатипҗан? Мәңгелек ярым син, бедрәкәй. Без бәхетле булырбызмы, Хатипҗан? Тынык тавыш сүнде. Пассажирларын барлап автобус кычкыртты. Без бәхетле булырбызмы? Булырбызмы? Юл буе озата кайткан шул бер сорауга җавап юк иде. Хатипҗанның йөрәге шиметеп кадады. Ул үскән, үзгәргән. Туганнары картайган, әнисе сукырайган, тома сукыр ана, инде битләре жырчыкланып картайган йөзеннән сыйпап, улын үзенчә иркәләде. Бу аларның 30 ел дигәндә беренче очрашуы һәм бәхилләшүе дә иде. Улым, сине көтеп яши-яши 90-га җиттем. Тегендә күптән көтәләр инде мине. Ә мин сине көттем. Рәхмәт кайтуыңа. Бәхилләшмичә китә алмадым шул. Сине көттем. Бик көттем, улым. Ана күңеле балада, бала күңеле далада. Менә балаларың читкә китеп торылса, мине аңларсың әле. Аңламыймысың, Хатипҗан? Аңлый. Славкасын югалтты. Менә Рудига Афганистан кан кыйшында көндә ут йотып яши. Үзен аңлады. Тик менә ул да шулай көтәдер диеп, әнисен уйламады. Ольганың өйе турысыннан 3 тапкыр үттеләр. Тәрәзә каршысында тукталып та тордылар әле. Янында утырган улы күпме генә үгетләмәсен, машинадан төшеп, Ольга янына кирип чыгарга йөрәге җитмәде леккеге ирнең. Миңсылу әби мине кичермәс диде. Әллә Ольгадан курыктымы, әллә ширле кызын күрәсе килмәгәндер, йомгак зур, аны сүтәрлек көче дә юк иде. Алар Чиләбегә киттеләр. Башта Иделгә керделәр, аннан Илдуска килделәр. Бер-берсен рәнҗитүдән курыктылармы? Уллары әтиләренә берсе бер авыр сүз әйтмәде. Инде үсеп ирләр, әтиләр булган балаларын күргәч, әти кеше күз яше дә түгеп алды. Саубулашканда Илдус ризасызлыгын белгерткәндәй, шулай да әти әнигә кирип чыгасыгыз калган, дип әйтеп куйды. Безнең әни эшкерсез ул, инде сезне күптән кичерде. Бер утырып сөйләшер идегез. Юк шул. Хатипҗанның көче җитмәде. Вакыт бетте дип китеп бардылар. Рудик әнисенә охшаган, йомшак, нечкә күңелле. Әтисенең үткәнен дә хәзергесен дә аңлый алмады. Юл буена уйланып кайтты. Шундый улларың була торып, ничек инде алар белән аралашмаска, ничек аларны яратмаска? Күр, нинди акыллылар, сабыр ир-егетләр, нинди матур гаилә корганнар. Исән булсам, мин бу туганнарымны ташламам. Тик туган ягына әтисенең башка кайтмасын да яхшы аңлый ул. Әнисе Аксиньяны алып авылдан качканда, ул туганлык җепләрен бөтенлегә өзеп киткән күрәмсең. Дөресен әйткәндә, әтисе холыксыз, каты бәгырьле кеше. Әнисен җәберләү, рәнҗетүләр аның өчен берни тормый. Әнисе аның фәрештәгә тиң. Бала чакта әнисен кыйнатмас өчен базга төшереп яшерер, я башка юлын табар иде. Хәленнән килгәнчә әнисен якларга тырышты. Азрак үсә төшкәч, әнисен күкрәге белән каплар иде. Купыга кирип,
Урнашу белән Хатипҗан ятып ял итү ягын карады. Ә Рудик һаман яңа табылган ир туганнарын уйлады. Алар арасында 100 холык-фигыльләр охшашлыклары кычкырып тора. Бер ата балалары бит. Әтисе белән ныклап сөйләшәсе килде аның. Әти, тыңла әле, минем сиңа бер кашан тавыш күтәргәнем булмады. Тик мин бу хәлләрне аңлый алмыйм. Әни белән сез җинаятьчеләр, бандитлар булып чыгасыз түгелме? Эх, әти, сез ничек шул эшкә бара алдыгыз? Безне туганнардан, әби-бабайларыбыздан мәхрүм итеп үстергәнсез. Ничек шундый улларыңны күрми түзә алдың? Алар да бит синең балаларың. Сез дә минем балаларым. Сөйләшәсе килмәгәнен белгертеп кулын гына селтәде Хатипҗан. Миңа сез бишәү дә баштан ашкан, диде дә кабат сораганнарга да җавап кайтармыйча артын куеп ятты. Бәлки үкенгәндәдер, бәлки сагынгандадыр. Тик улы алдында үз хатасын таныйсы килмәде. Карьяга кайтып килгәннән соң Хатипҗан ныклап ауырый башлады. Әйтерсең, Ходай аңа вакытны туган ягына кайтып, анасы белән бәхилләшеп килер өчен генә биргән. Олы улының поездда әйткән сүзләрен дә хәтереннән чыгара алмады ул. Моңарчы бер дә уйлап кара алмаган. Гамсыз гамәлләрендә улы бик дөрес бәя бирде бит. Җинаятьчеләр тик шуны танырга, аның дуамаллыгы гына ирек бирми. Уйларының өчен ерак күңел төбенә яшерде, үз эшенә бикләнде. Төннәрен тере мәйет сыман йөреп чыга торганга әйләнде. Шулай озын төннәрнең берсендә аны тагын йокы алмады. Гармунын култык астына кыстырып, тавышсыз гына ишектән чыгып китте. Алма агачы төбендәге эскәмиягә утырып өлгерә алмады, йөрәген тотып, җиргә сыгылып төште. Төнге тынлыкны күреге каты ыңгырашып ауган гармун шыңы ярып үтте. Таң беленгәндә өйдә күренмәгән ирен эзләп чыккан Аксинья аның суынып беткән гәүдәсенә тап булгач, артына чүгеп, аяк очына абаланып егылды. Аннан айнып китеп, Мари күршеләренә торып йөгерде. Күп тапкырлар үз-үзе белән сөйләште Аксинья, уйларының очына чыгарга, үзен табырга тырышты. Рәхимсез көчләнгән, күпме тапкырлар рәнҗетелгән, кыйналган хатын. Бәхетле идеме соң ул аның белән? Ярата алдымы соң ул ирен? Балалар мөхәббәт җимеше диләр. Кайда соң иде ул мөхәббәт? Балалар бер-бер артлы туа тордылар, ә Хатипҗан олыгайган сайын көнләште, котырды, бер гөнаһсызга кыйнап рәнҗитте. Үзенә сердәш булыр дип сөйнеп тапкан кызы Еленасы гел әтисе кызы булды. Күбрәк әтисе белән серләште. Яхшы эшләгәне өчен заводтан 2 бүлмәле фатир бирделәр. Хатипҗан үлгәннән соң ул иркенләп тын алды кебек. Әле рәхәтләнеп яшисе иде дә бит. Төпчеге сёвкасы юлдан язды. Бер кемгә баш бирми, бик иртә эшкелеккә бирелде. Айлар буена югалып йөреп кайта, ә ана көннәр-төннәр тәрәзә төбендә көтә. Сыңлап кына бу җиргә туган карындыгы 16да өйләнеп тә куйды. Хатыны да үзе кебек эләкте. Тормышлары тормыш түгел. 2 балалары тугачта үзгәрмәделәр алар. Аксинья ни уйлаганын да, илаганын да күрсәтмәде. Бер кашан бер кемгә авыр сүз әйтә алмады. Апасы белән анасы алдында ул гомер буена гаепле. Теге вакыт улы билетлар алып кайтты. Әйдәгез кайтыйк, гафу үтенегез, туганнар белән очрашыйк дип. Кайтмадылар. Ничек карасын апасының күзенә, апасының балаларына? Аның балаларының ятим үсүендә ул гына гаепле. Аны бер кем дә кичермәячәк. Хатипҗанның холыксызлыгыннан да арыган иде. Хатипҗан китте, алмашка, җилеген суырга, холыксыз, бер кайда да эшләмичә хатыны белән җитәкләшеп эчеп йөргән сёвкасы калды. Кеше рәхәт яшәр өчен тумый икән. Әллә туам икән? Тик кемнәр алар? Мин дә бит үземә тиң яр белән бәхетле була алайдым. Гаебем нидә? Җиргә туган өченме? Уйлар бастымы, Аксинья барып ятып торды. Ятты да башка уянмады. Ничек тын гына яшәгән булса, шулай тын гына бакыйлыкка күчте.
Анасының үлеменә 2 ел дигәндә улы Сёвканы кыйнап үтерделәр. Сёвка артыннан 1 айда үтмәде, хатынын шул ук җирдә үтереп ташлап киттеләр. 2 баласы ятим калды. Ярый әле буларны аңынчы гүр иясе булган Аксинья күрмәде. Ольга гына ерак карьяда берни белмәй яшәде. Аксиньяга шуланып язган хатыннан соң да 7 хат язып салды. Ул аларга җавап алмады. Аралар тагын üzülде. Дөньялар үзгәреп, компьютер заманы килгәч, дуслары интернет челтәреннән Хатипҗанның гаиләсен, балаларын эзләп табып телефоннан сөйләштерделәр. Юанырлык хәбәр юк иде. Ишеткәне кадәрәсе аның иңнәрен басты, соңгы өметен үзде. Эй Аллам, мин аны һаман көткән булам. Ул инде үлгән икән. Ник кайтмады инде? Шөкердәшеп икәү яшәгән булыр идек бит. Йөрәк белән киткән. Теге вакытта күрәсең, күңеле сизеп кайткан. Эй Хатипҗан, ни исәнме юк, ни хушлашу дигәндәй, 63 яшендә үк дөнья куйгансың. Ярты гомер качып йөреп, йөрәгең теткәләнеп беткәндер шул. Әллә үзебез, әллә язмыш юлларны бутады. Сине сеңлем, мин сине күпме каргадым, сагындым да. Бер ир заты барыбызның бәхетен урлады. Каргындырып гөнаһка батырды. Каргышларыбыз үзебезгә кайтып, күпме сынаулар үттек, әле тагын күпме үтәсе. Бу дөньядан ул да китәр озакламый, тик менә Румиясы кем кулына калдыр. Үзеннән алда үлсә дә кыен, үзеннән турып калса да кызганыч. Белеп белми кылган гөнаһлары булса, алдан киткән руахлар өчендә, җирдәге исеннәр өчендә Аллаһтан ярлыкка сорады Ольга. Бик тулкынланган иде. Бераз тынычланырга теләп, кәртен кулына алды, ныгытын да салып карады. Дөрес төшмиләр, ялгышалар дип ятырга тырышты үзен. Акчаларын җыештырып, авылның олы урамыннан зур йорт сатып алды. Бәлки әле сеңлесенең балалары кайтып җитерләр дигән өмет белән яшәде. Еллар үтте, алар кайтмады. Олы урамда халык арасында яшәүе белән горурланды. Газапсыз гына рәхәтләнеп яшәргә гомерләр җитсен иде ул. Еш кына Румиясы белән утырып фотосурәтләр карарга яраталар. Менә Братск шәһәреннән килгән фото. Анда сеңлесе Аксинья ире Хатипҗан белән балалары янында басып торалар. Балалар бишәү, шат елмаешканнар. Очраклы гына килеп эләккән бу фото Ольга апаның күңелендә ерак калган истәлекле көннәрне хәтерләтә. Моңайта, согайта, күзләрне яшь белән томалый. Хатипҗаны аны да ярата иде бит. Бигрәк тә җырлавын. Кулына гармунын алыр да, җырла әле Рәйханым, теге җырыңны, дип таныш көйне уйный башлар иде. Ольга да ялындырып тормый. Утырмагыз урындыкка, гармунчылар утырсын. Үзе гармунчы да булсын. Ул ничек онытылсын, дип моңлы көйне сызар иде. Инде ул чаклардан 60 ел гомер үтеп китте. Онытылмый икән шул. Кайдандыр очып килгән матур күбәләккә тиң иде ул Ольга. Аның тормышы ялын чәчкәләреннән генә торыр кебек иде. Эй бу язмыш сынап та куйды соң яшь сылукайны. Канатлары көйгән күбәләк башын имәде. Тырышып, гомеренең ахырына барып җитте. Сынмады, үзенә кул салмады, эшкелеккә дә сабышмады. Яшьлеге ир назы, хатын-кыз бәхете күрми үтте дә китте. Үткәннәрне оныттырырдай кешесе дә табылмады. Эзләмәде дә инде. Тик менә картлыкта ялгызлык куркыныч икән. Юк, үзе өчен түгел, Румиясы өчен борчыла. 80-не тутырып 9-нчы дистәсен вакларга өлгергән Ольга көн-төн борчылды. Румиямны кемгә калдырыйм? Бар мал-мөлкәтен, йортын язып калдырыр иде. Юк, алып калырга теләүче булмады. Үзеннән алда китсә дә, ялгызына бик авыр булачак. Үзеннән калса да, ятимсерәп каңгырып йөрер. Ольга апа көтмәгәндәрәк үлеп китте. Авылының олы хөрмәткә лайык кешесе булып, бу җирдән китеп барды. Авыл халкы ни эшләргә белмәй аптырап калды. 60-тан узган Румиясы генә берни аңламый, әрле-бирле бергәләнеп әнисен йөгереп эзләде. Үзен алып китәргә килгән яшел халатлы санитарлар белән сугышты, машинага кереп утырта алмый аптырадылар.
Әнисез бармыйм, кая алып барасыз мине, диеп тартышты. Әни, әни, җибәрмә, диеп кычкыра елый, әнисен чакырды. Авыл уртасында аны ахыргача көтәчәк әнисенең мирасы олы өйе озатып калды. Мәрхәмәтсез язмышы Румияны гомерлеккә юләрләр йортына бикләде.